Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Хәерле кич, исәннәрмесез, дуслар! Барча юмор сөюче дусларга сәлам! Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән, шулай ук инде Бөтендөнья татар яшьләре форумының ярдәме белән Шалт Мөхәммәтҗан проектын башлыйбыз. Уеныбызның тәртибе белән таныштырып китәсем килә сезне. Безнең уенның шартлары бик тә гади. Монда инде иң мөһиме шушы килгән тамашачыларны, безнең инде телевизор караучыларыбызны көлдерергә генә кирәк. Әйе. Моны төрле жанрларда эшләргә мөмкин. Ул да булса стендап булырга мөмкин, импровизация, безнең миниатюралар, дуэтлар да булачак. Һәм инде төп максат көлдерергә әйтәм бит. Ул тора безнең өч өлештән. Беренче өлеш инде без чыгышларны карыйбыз, әзерләнгән чыгышларны карыйбыз һәм импровизация. Импровизация була безнең хатирәләр. Монда инде без жюри әйткән, без әйткән хатирәләрне комиклар искә төшереп, шулай ук мәзәк уйлап чыгарга тиеш булалар. Һәм бар безнең ситуация. Ситуация, без чакырабыз жюри әгъзасын бирегә, кертәбез аны бер ситуациягә, бирәбез аңа берәр җөмлә, берәр сүз, һәм инде алар шул реквизитларны, шул сүзләрне кулланып, безне бер ситуациягә кертеп җибәрергә тиеш булачаклар. Әле барысын да вакыты җиткәч тагын бер аңлатырмын. Беләсезме, иң кызыгы нәрсә? Безнең инде бүген жюри әгъзалары бар, ләкин аларның һәрберсендә берешәр генә балл бар. Ягъни бер бәйгегә алар бер генә балл бирә алалар, бер генә кешегә. Яме, аны истә тотарга кирәк булачак. Әйдәгез, кемнәр, кемнәр безнең э, жюрида икән бүген танышып китик әле. Э, безнең Гали Аскаров, Ринат биредә. Алкышлар белән каршылыйбыз. Күп кенә җырлар авторы ул безнең. Шулай бит әле э, соңгы яңалыкларга караганда ул безнең үзе дә җырлый башлады, шулай бит. Ул җыр Туй җыры дип атала. Ринат ул җырның сүзләрен язды. Илназ Гарипов көен язды. Моннан чыгып безнең бер генә сорау. Сез икегезнең туйга дип язган идегезме соң аны? Жюрида Римма Никитина алкышлыйк әле үзенә. Ут кызыл, ут кызы. Менә Гаҗәеп кеше ул. Аны бүген карыйсың, ул кайдыр концерт куя, иртә карыйсың, бакчада казына ул, аннары бер карасаң, каядыр диңгез буенда ял итә ул. Бүген монда жюрига килеп утырган. Әйе, Римма кайдан вакыт җиткерәсең? Никитина биредә. Алкышлар. Аларның уртасында утыра монда безнең инде Зур абый дисәм бер дә ялгыш булмас, ул инде теге аның размерларына карап та әйтергә мөмкин, инде стендап жанрына килеп тә әйтергә мөмкин. Ул безнең инде Татарстаныбызның оста юмористы, аеруча да үтә юморист стендап жанрында Сирень Байрамов. Әйдә, бераз гына, бераз гына сөйләшеп алыйк әле. Бераз гына сөйләшеп алыйк. Ничек хәлләр? Әйбәт, үзеңнең әйбәтме? Әйбәт, Аллага шөкер, без инде шатланабыз, уен булган саен шатланабыз. Белгәнебезчә, син инде үзеңнең сольный программа белән стендап концертлары куеп йөри башладың, шулай бит. Кайчан, кайчан яңа сезоның башлана, кайчан син тамашачыларны сөендерә аласың янәдән? Алла бирса, көз көне, кыш көне, ну мин сиңа иң беренче булып хәбәр бирермен, ярармы? Мин сразу сиңа язармын, кил дип. Килербез. Ә без киләбезме? Киләбез, әлбәттә, әлбәттә. Мондый юморны калдырырга ярамый. Яхшы, жюрилар белән таныштык, уенның тәртибе белән таныштырдым сезне. Хәзер инде э, сүзне бирәсе килә инде комикларыбызга. Беренчеләрдән булып бирегә чакырам. Мамадыш егетен Ленар Галәү, дуслар, каршылыйбыз. Безнең нәсел кушаматы мәчеләр. Вот. Просто факт. Җегетләр, нинди үр. Үр ул мин татар юморында. Вот менә миңа хәдәр вот менә җитергә кирәк бөтен конкурсантларга. Комбайн тагын эшен башлады. Нинди нәрсә сөйлисез сез? Ничек инде булсын, әлбәттә, инде җиңү. Җиңү монда бүтән сорау даже булырга да тиеш түгел. Мин Путин татарского юмора дип тә әйтсәгергә мөмкин әле. Тукта. Тукта, Ленар. Тукта. Җитте. Все. Исәнмесез. Просто акыллы бер мәгълүмат. Без татарлар, менә чын шабашниклар. Безнең даже атаклы рәссам урманчы. Ладно, ярай, вот менә дөресен әйткәндә башлап җибәрәбез. Мин Ленар Галәү. Ул э, гади әйткән мин фамилия Галәүдинов. Просто минем бабам Галәүдин булган. Элек шундый традиция. Ул әти кеше отчестводан тыш әле фамилиясен дә бирәдер. Ну хәзер ул бетте, Аллага шөкер. Чөнки сиңа хәзер фамилияң ошамаса, барасың да паспорт өстәлендә фамилияң алмаштырырга мөмкинсең. Ну, элеккеге вакытта, получается, сиңа фамилия ошамаса, сиңа атаңны алмаштырырга туры киләдер. И монда мондый гына гади сөйләшү башланырдыр. Әти, вот менә кара, кеше буларак мин сине гел әкәмәт хөрмәт итәм. Ну нинди Мөҗипов булыйм инде, мин нәрсә сөйлисең? Вот менә күрше, вот менә Сабир бармы? Давай, вот Сабиров дип язып куябыз. И тегендә әти, ачулы йөз белән. Дөрес эшлисең. Безме Галәүдиевлар? Ана исерек Мөхлис абыең бармы? Мөхлисовлар булырга тиеш идек без такта. Мин инде аны уже эшләдем. Чынлап, менә ул якта минем әти бик астыртын кеше. Ул теге любой сорауга җавап бирәдер. Чөнки даже мин хәтта сорагач, теге мин ничек тудым дип, ул әйтәдер. Бәхәс аркасында дип. Чөнки менә 89 э, елда минем әнигә шундый вот диагноз куйганнар, бала таба алмыйсыз дип. Әти менә главврач белән әйткән, әйдә бәхәсләшәбез. Әйдә бәхәсләшәбез. И чынлап, мин барлыкка килгәнем. Вот менә әти беренче материнский капиталны алган кеше дигән инде ул. Чынлап, менә аның име, вот менә осталыгы ул миңа да вот менә э, килеп җитте. Хәзерге вакытта ул теге вот менә кеше белән аралашканда бик җайлы бит. Бер көнне менә мин барам иптәш яна Рамиль Агдеевка. Анда барган вакытта өченче подъездда бер алкаш яши. Юк, инде шаяртам. Рамиль дүртенче подъездда яши. Ладно, яра. Ну, э, э, өченче подъездда бер алкаш яши. Ишена, вот менә сез теге аңласын өчен инде, вот менә алкашларның бар вот менә өч стадиясе. Берсе бар вот менә гади гына вот менә әзрәк эчте, ну, чәчәк исенә бери просто. Ну, чәчәк. Икенчесе бар, ну, әкәмәт гел сөйләшәсе килә, гел туктап булмый, вот менә хәзерге минем состояние, хәзер дуслар. Һәм өченчесе бар, име? Менә монда бөтен кеше гаепле. Нишләп мин алтынчы разрядлы сантехник менә шушы мәгънәсезне сәхнәдән карарга тиеш? Һәм подпись Матурова. Вот менә примерно шулайрак. Ладно. И вот, менә как раз өченче степеньдәге вот менә алкаш, вот менә миңа каршыга, вот менә басып тора. Ә мин әкрен генә, ну, чәчәк иснәп кенә килүем. И шул вакытта Мин киләм дә, ә мин э, пятница чалбардаем. Һәм ул миңа эндәшә. Э, син нәрсә, сугыштанмы әллә? Син берценты, не военный, дип ул миңа әйтә. Минем җавап кайтарасы килде. Алдым сигарет, алдым телефон, куштым Брат 2-ның музыкасын. Киләм просто. Полковника никто не пишет. Һәм әйтәм абзыйга. Ә нәрсә син сугыш турында беләсең, дәдә? Беләсең, ул до такой степени миңа хөрмәт белән карады. Ул минемчә, хәзер дә вот менә анда һәйкәл урынына басып торадыр. Бер нәрсә дә белмим, ди. Һәм шулай булып калсын, мин әйтәм, дәдә. Если что, Рамиль Агеевка кунакка барсагыз, именно авызын ачып торган вот менә бер һәйкәл басып тора икән, ул мин ясаган һәйкәл, если что. И вот менә чынлап, менә э, остыртым буенча тагын бер э, чын булган үземнең тарихи вакыйганы сөйлисем килә. Мин авылда үземнең өйне сатам, менә чынлап. И шунысын уйладым, ул э, өйне сату, ул беренче тапкыр вот менә хатын-кыз белән бәхет төне шикелле вот менә тоела. Менә теге вот менә ул беләсеңме, чөнки и беренче клиент вот менә килгәч, и уйлыйсың, берүк зинһар тәҗрибәле генә вот менә клиент килсә ярар, и вот менә ничәтсә генә ярар, и теге чынлап та кем белгән аны, ничәткән аны, ничек аны сатарга, кем белгән, үзе бәлки бәясен үзе әйтердер, белмим, дип вот менә шулай дип торасың. И чынлап вот менә беренче э, сатып алучы вот менә килә дә, әниме, вот менә син йортны саткан вакытта, и ул башлый. Менә монда ремонт ясамаганың, монда болай эшләмәгәнең, тегеләй эшләмәгәнең. Һәм мин торам, баш авыртадыр, ничектер, эштән соң да кайттым, тем более хәл дәген юк иде. Ну, соңыннан, беренче тәҗрибә ясаганнан соң, имегез, шунысын аңладым. Икенче, клиентларны аласыгыз килсә, мин шуның өчен чыктым да. Әгәр дәгән киләчәк стендап йолдызының фатирын аласыгыз килсә, шалтыратыгыз 8 917 87 47 549. Звонитегез Илдарга. Минем чөнки телефон юк. Сау булыгыз. Афәрин, Ленар Мамадыш булды безнең белән. Әйдәгез алкышлыйк әле үзенә. Әйе, бердән бер шул үзенә теге салганын салганнан кыенсынмый торган кешегә рәхәтләнеп чыгып сөйли торган. Аның хәтта райдерында да шундый бер пункт бар. Әйе. Главный, миңа суга варенье бутап бирсәгез, калганы үзем белән бар дип язылган анда. Әйе, без инде аның райдерын үтәргә тырышабыз һәрвакыт. Без дәвам итәбез. Киләсе комик чыгарга әзер. Ул безнең бердәнбер кызыбыз әлеге чыгарылышта. Шуңа күрә аеруча да кайнар алкышлар белән каршы алырга кирәк булыр. Пермь кызы Лия Морис. Рәхим ит. Сәламнәр. Минем псевдоним уже бар, Лия Морис. Юмордан тыш мин җырлар иҗат итәм, җырлыйм, сәхнәгә чыгарга бик хыялланып йөри. Хыялый кеше мин. Ә, менә миңа карыйлар да, прическа карыйлар да, әмма Мәликә дип әйтәләр. Менә мин аның иҗат юлыннан китмәкче булыр идем. Курку хисләре бар, конечно, но Алла бирсә, барысы да әйбәт булыр дип ышанып калам. Сәлам, дуслар, дус булмаганнар, шаяртучылар, көлүчеләр, елмаючылар, алып баручылар, алып кайтучылар. Рамил, мин бөтен спонсорларны әйтеп чыктым, башласам буламы? Рәхмәт. Аерым сәлам артистларга. Ә, хотя монда әллә кемнәр түгел икән. Менә әйтегез әле, бу залда йолдыз булырга хыялланган кешеләр бармы? Кулларыгызны күтәрегез әле. Римма, ничә елның буена давай зажжем дип акырып йөрисең, әмма неужели синең йолдыз буласың килми? Нишләп кулыңны күтәрмисең? Әйдә, әйдә, әйдә. О, алкышлап алыйк әле Риммага. Зажжем! Хатын-кызлар турында сөйләшәсе килә минем бүген. Ир-егетләр турында сөйләшеп туйдылар инде. Ир-егетләр арасында йөргәч, хатын-кызлар турында сөйләшәсе килә. Менә Юк, сез дөрес дөрес аңламагансыз бугай. Менә хәзерге хатын-кызлар әйме э, самореализация, самовложение дип йөриләр бит инде. Менә ул сүзләрнең татарчасы юк, шуңа күрә мин аларны русча иттереп әйтәм. Самореализация хәзерге вакытта ничек була ул? Дүрт-биш бала таптың, ирең балаларны карый, ашарга пешерә, ә син үз эшләрең буенча киттең, рәхәтләнеп йөрисең, эшләреңне эшлисең, кайтып керүгә ашарга пешкән, бөтен җирдә чиста, балалар киенгән, ашанган, ә син кайтасың да, уф, җаным, ардым, диясең дә, тәмле кремнарыңны кулыңа сөртәсең дә, давай поженимся карарга утырасың. Тәмле иттереп ашаганнан соң, ятып йоклыйсың. Ә ирең савыт-сабалар юа, балаларны йокларга яткыза, әкиятләр сөйли. Менә, мин сезгә Гүзәл Уразованың бер көнен сөйләп бирдем хәзер. Менә ул ичмасам самореализация. Менә миңа килгәндә, мин һәрвакытта акчаны үзем эшләргә тырышам. Рифат Зариповта эшләгәндә мине хәтта таный да башлаганнар иде. Лия Морис дип түгел, конечно. Әнә теге кызыгыз артта басып тора бит әле. Менә әнә теге кызыгыз сезнең концерт буена чәчәкләрегезне ташыды туда-сюда. Әйе. Менә Рифат Зарипов акча түләгәндә дә Илнур молодец, менә монысы сиңа. Илдус, менә сиңа премия дә бирәм әле. Әнә Илгиз молодец. Ә, әнә теге кызга да илтеп бирегез әле акчасын. Ә менә Акбулатта эшләгәндә мин һәрвакытта үземә минуска эшли идем. Чөнки аның концертында чыгыш ясар өчен концертына 800 сумга билет сатып алырга кирәк башта, аннары гына җырлыйсың. Ну, Сирин абый, сез концертлар бирә дип ишеткән идем. Бәлки теге күт борып торган гына алырсыз, ә? Сөйләштекме? Ярар. Рәхмәт. Менә самореализация турында шулай сөйләп китсәң шулайрак инде. Ә самообложение дигәндә менә мин бөтен акчаны барысын да үземә тоттым. Әйе, конечно, акча үземнеке түгел, әтинеке иде. Спонсор буларак әти булды, но бөтен акчаны мин үзем тоттым. Үзгәрешләр керттем әле менә. Ничек уйлыйсыз, нәрсәләрем үзгәргән минем? Иреннәр кабарткан дисезме? Бөтен җирне кабарткан дисезме? Нәрсә, мин сезгә Лилия Хәйруллина что ли? Кабартып йөрергә. Сез нәрсә минем егет шикелле, ә? Бер нәрсә дә күрмисез. Вообще-то мин прическа эшләткән идем, күренмимени? Килешәме? Рәхмәт, Алмаз. Бик ошады бугай сиңа, да? Әйе, менә шушы чәчне ясаткач, миңа нәрсә дип кенә әйтмәделәр инде. Пумала, кош оясы диләр. Валерий Леонтьевның пробнигы ди берсе. Икенчесе әйтә, Лия, нәрсә синең башыңа ментос ташладылармы әллә ди. Әйтәм, юк. Алын нәрсә дип кенә мактасалар да, миңа үземнең прическам бик ошый. Матур бит, әйме? Әйе. Ә, рәхмәт. Менә самореализация дигәч, нишләп мин бу теманы алырга булдым? Чөнки ир-егетләр хатын-кызларны тупойлар дип уйлый. Сез ялгышасыз. Кызлар Ир-егетләр аларның янында акыллырак булып күренсен өчен генә шулай кыланабыз без. Әйе. Сезнең белән Лия Морис булды. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Лия Морис. Алкышлыйбыз. Менә Римма Никитина белән һаман чагыштырды үзен. Әмма миңа калса, менә уйлап тордым да. Менә Римма белән икегезнең искитмәле дуэт чыгар иде сезнең. Чөнки сезнең икегезгә бер тулы кешелек IQ-гыз бар. Кемдер о диде, кая? Юк, юк, аты бәрелмәдек, все нормально. Бу шаярту аңлыйбыз бит, әйме, шулай бит. Ул аны даже аңламады, әйтәм бит. Ярый, дәвам итәбез. Э, киләсе Киләсе чыгышны игълан итер алдыннан әйтәсем килә, кемнәрнең гастритлары бар, әйме? Залдан чыгуыгызны сорыйбыз. Әйе, чөнки сәхнәдә майлы дуэты. Каршылыйбыз. Сәлам. Арулармы сез? Майлы дуэты. Майлы дуэты. Э, белмим дә инде мин, э, мин бит инде Баранов. Бәлки мин үземә барон дип псевдоним алыр идем. Барон. Ну, мин алайса синең логикаң буенча шутлашак, шутласак, Шрек буларак мин Шрек буламдыр инде. Барон һәм Шрек, вот әйбәт. Э, алып барам. Мәҗлесләр. Һәм инде рәхәтләнеп балык тотабыз, яшибез, ял итәбез. Мин студент, укыйм, концертларда йөрим, КВН уйныйм. Ну, мин үземне сынап карар идем, мәсәлән, э, Comedy Battle яисә шундый шундый проектларда сынап карыйсы килә. Тарих өчен, кайчан булса да, бәлки, ну, шул направлениедә эшләмәсәм дә, әйтергә, менә бит беләсеңме, улым, яисә кызым, мин бит хәтта үз вакытында Comedy Battle-га барып кайткан кеше. Әйе, сразу аттылар, конечно, матагын, но зато бардым. Ә мин шул ук сүзләрне Шалт Мөхәммәтҗан турында сөйләрмен. Сәлам, дуслар. Сәлам, сәлам, дуслар! Дуслар, барыгыз да беләсез, хайваннарны яклау оешмалары менә артканнан арта, ныгыганнан ныгый. Күз алдына китерегез, шундый оешма хәтта менә авылга хәтле килеп җиткән. Тук-тук. Исәнме? Исәнмесез. Хайваннар дим, исәнме? Нәрсә? Кем син вообще? Хайваннарны яклау оешмасы. Инспектор Баранов. Баранов. Сезне сарыклар кызыксындырамы, яисә бүтән хайваннар дамы? В том числе. Ну, менә Корбан гаетенә хәтлек сарыклар менә моннан иде. Хәзер генә беттеләр. Әйдәгез, үтик. Ну, әйдәгез, менә ишек алды, эт әнә, мәчеләр чабалап йөри. Ни өчен сезнең эт чылбырда, ә? Менә ышанмассыз, димә, ул эт свободный эт. Менә өч көн элек килде дә мине миңа болай ди. Ләктер, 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 ләктер. Ләктереп куйдым инде. 1000. Дәвам итәбез. Әйдәгез, сарайга керик. Менә сарай, менә бөтен малларыбыз шушында инде безнең. Дуңгызлар тотасыз. Аларны ашыйсыз инде, әйеме? Э, юк инде, киресенчә. Без бит татарлар. Менә алар безгә керәшеннәрдән качып кайттылар да, без аларны саклыйбыз. Беженецлар алар. Ой, бу сезнең мәчеме? Әйе. Кара нинди зур, ә? О! Балалар әйткәннәр иде, әйдә ике мәче алабыз дип. Вадим һәм Захар дип кушарбыз дигәннәр иде. Мин сразу бер зурны алдым, Вадим Захаров дип куштык. Бар, Вадим Захаров, аша, аша, яме. Рар. А, менә инде монысы улика. Чыбырка, яме. Шуның белән инде сез малларны ярасыз, димәк. Минеке түгел ул. Сезнеке түгел. Юк. Ә нишләп аның тоткычында Х нокта Р дип язылган пәке белән? Ну инде. Ник Харисов Руслан сез түгелмени? Юк инде, бу безнең хатын белән уйный торган чыбыркы. Х нокта Р хатынга рәхәт дигәнне аңлата. И вообще ул сезнең эшегез түгел. Ярый, ярый. Монысы үзегезнең эшегез. Монысын, ну монысын инде мин сезгә берничек тә оныта алмыйм. Нишләдегез, ни өчен казның борынына каурый кигертеп куйдыгыз? Э, ну инде шагыйрь ул безнең, шигырьләр яза. Ник инде менә э, чыпчык булсам очар идем, э, чуртан булсам чумар идем, сарайда берәр ата каз булса рәхәтләндереп шуны таптар идем, ә? Автор шул. Булмас. Ник инде аның менә просто колагы юк. Колакка кыстырырга, шуның өчен борынга тыга ул аны. Дурак ул әзрәк. 5000. Ярый, нәрсә дә булса казып чыгарам мин монда барыбер сезнең. Ә монысы нәрсә? Сөяк бит бу. Ә? Менә бит миңа бер ай элек кенә әйткәннәр, алар үгез суерга җыена дип. Менә, менә сөякләре, доказательство. Эх, нәрсә сөйлисез сез? Бу бит Мишка картаеп үз үлеме белән үлде. Нишләп сез менә бүген безгә шуның кадәр күп кеше килә дип уйлыйсыз? Аның бит бүген кырыгы. Аш бүген бездә. Ә, кстати, менә сезгә сабын. Рәхмәт. Кайгыгызны уртаклашам, конечно. Но штрафны түлисе була. Сездән 15 мең. Ит белән аласызмы? Алло, Альфред, алып кер монда үлчәүне. Миңа артык килограммнар кирәк түгел. 15 меңгә итне үлчәп салыгыз. Рәхмәт, дуслар! Сезнең белән майлы дуэты булды. Майлы дуэтының чыгышын карадык. Ничек сезгә? Шәп, алар инде безнең э, Әйдә шаярт уенының чемпионнары, шулай бит. Хәзер киләсе комикны чакырабыз бирегә. Ул инде безнең Яр Чаллы шәһәреннән. Айназ Абдуллин дип чакырабыз. Рәхим ит, дустым. Сәлам. Э, беләсеңме, минем исемем Айназ. Әти-әни кушкан инде, шуңа күрә псевдоним да кирәк булмас. Үзе шундый инде. Популяр кеше белән чагыштырырга булмас та инде мине. Белмим. Булыр, Алла бирса, үз-үземә ошыйсым килә. Беркемгә дә чагыштырып, артыннан йөгереп, аның кеше, андый кеше буласы килми, үзем буласым килә. Айназ буласым килә. Әгәр дә мин кызык икән, минем юмор бар микән, кешегә ошаса, алар үзләре мине күтәрерләр. Ошамаса, кирәк түгел, димәк. Шуңа күрә ничек булыр? Э, бәйрәмнәр, мәҗлесләр, никахлар, туйлар алып барам. Һәм дә инде менә минем якын дустым Сирень Байрамов, ул минем кумир да, якын дустым да. Бергә концертлар язабыз, концертлар куябыз. Вакытыгыз булса килегез. Барыгызга да кайнар сәлам. Э, минем исемем Айназ. Айназ ул унисекс. Әтидән сораган идем, нигә шундый исем кушарга булдыгыз дип. Әти әйтә, ну, беренчедән, улым, синең абыеңның исеме Алмаз. Ә икенчедән, 89 нчы ел, нинди УЗИ, әллә малай, әллә кыз. Әтидә подстраховка булган. Исемнәрне алганда, без татарлар бик тә индеецларга ошаган. Менә, мәсәлән, аларның исемнәре Соколиный глаз, Острое копье, Мудрый волк. Бездә дә шулай бит. Мәсәлән, Гөлшат. Радостный цветок. Алсу, розовая вода. Илдар, дар государства. Минемчә, Илдар дип икенче балага кушырга кирәк. Дар государства, мат капитал сразу бергә баралар. Чыннан әйткәндә, мин Айназ так себе индеецларның вожде булыр идем. Ну, күз алдыгызга китерегез, әйме, индеецлар очраша. Һаумы, егетләр, алда гел егетләр. Менә кичә американецларның бер фордын кисеп үтергәннәр. 400 кешене. Чынлап, кем? Мудрый волк? Йо. Соколиный глаз? Йо. Елга янында урнашкан бәләкәй татар кабиләсенең вожде Лунная ласка. Ой, назы. Опасно прям. Минем хатыным да Айгөл бит. Айгөле. Безнең шулай булды да инде. Айда гөлен назладым да. Гөлен назладым да шундый бер лунтик килеп чыкты безнең. Әй. Ә менә хайваннарга күчкәннәр. Хайваннарга күчкәндә без татарлар гына аларны алай атый алабыз. Мәсәлән, песи, куян, песнәк. Ә, җыр кебек языла бит. Чыннан әйткәндә, без татарлар озак уйлап тормыйбыз. Мәсәлән, бака, ташбака. Кумак, су кумагы. Анда тораймы? Тычкан, сукыр тычкан. Минемчә, керпе ул керпе түгел. Керпе ул өнәле тычкан. Әтәч, күкәйсез тавык. Сарык, сөтсез кәҗә. Рысь, бүрткән, бүрткән песи. Әйме, жираф, сәндерәдән ашый торган ат. Ә менә иң яратканы кенгуру. Татарча беләсезме ничек була? Көнгерә. Көнгерә. Минемчә, көнгерә сүзен, апельсин сүзен тәрҗемә иткән кеше уйлап тапкан. Озак уйламаган. Алга таба безнең креативка күчкәндә, бездә татарларда креатив көчле бит инде ул. Менә авылга кайтасың, әйме, рәхәт, барасың, кибет тора, Ләйсән. Күрше урамга төшәсең, кибет Газиннур. Әйме? Үз исемең, я балаларыңның исемен бирәләр. Минемчә, бу франшизаны әллә кайчан шәһәргә күчерергә кирәк. Әйе, әйе. Менә Казанга керәсең. Ашамлыклар кибете Вәли. Сөт, колбаса, ипи. Менә Казанда булырга тиеш. Стоматология клиникасы Батталов Расим. Батталов Расим. Авызыңны ремонтлыйм. Я, мәсәлән, э, Ахметшинада урнашкан сауна чиста Гөлзада. Сауна Гөлзада үзе яга, үзе чаба. Сантехника кибете Фуат. Фуат, иске торбаларыңны тотып ат. Магазин нижнего белья Ядкәр. Менә мондыйдан, менә мондыйга кадәр. Актанышта урнашкан центр слуха Иклимә. Нәмә, нәмә, Иклимә. Мәйтәм 8, 917. Да, рекламасы сразу. Алга таба әле туктамыз. 70, 71 бар әле тагын. Адвокатлар конторасы Ахтямыч һәм сыновья. Ахтямыч һәм сыновья. Ә баҗай безнең судья. Минемчә, исемнәр генә булырга тиеш түгел. Әйме? Менә, мәсәлән, эскорт агентство Казан егетләре. Казан егетләре, баянлысы кыйбатрак. Нәрсә әйтәсем килә, татар телен яратыгыз, татар булу белән горурланыгыз. Креативное агентство Абдуллин Айназ. Селкенәбез азмаз. Бик зур рәхмәт. Киләсе комикларны чакырасы килә бирегә. Алар инде минем якын дуслар. Алар белән без бергә уйнадык, бергә шаярттык, бергә шаяртырга өйрәндек дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә. Алкышлыйбыз да, каршылыйбыз, алар үзләре белән үзләре таныштырырлар. Рәхим итегез! Сәлам, сәлам. Хәлләр? Айнар һәм Кайнар. Ул Айнар, мин Кайнар. Шундый. КВНда югары лиганы җиңәргә һәм Comedy Clubка эләгергә. А мин Comedy Battle'га хочу. Э, мин үземне Денис белән чагыштырам, Денис мине, мине үзен минем белән чагыштыра. Менә шундый. Әйе. Нәкъ шулай, Башка нәкъ шулай. чагыштырулар юк бездә. Теге гараж артында тартма. Э, Мин әйтерем, Гафур, Спалишься. Гафур, барма урыс КВНна, татар КВНна бар дип әйтерем сразу. Сәлам, сәлам, дуслар! Аңлаганыгызча, сезнең каршыгызда эссе төркеме. Мин Нияз, ул Айрат. Әйе, сәлам! Сез безне забыли, наверное, даже, әйме? Ләкин без сезгә хә исегезгә төшерәбез. Китте! Авылга, авылга, тынычлык табырга, авылга, авылга. Игътибар! Хәбәр! Авылга беренче вентилятор алып кайтканнар. Икенче передача. О, Сирень өстеме? Алайса әйт, безнең чыгыш супер-пуперский дип. Молодец. Авылга, авылга, шәһәрдән таерга, Һәрбер малайның шундый вакыт җитә, кайчан әтисе белән җитди генә итеп сөйләшергә кирәк. Улым, кая җыенасың? Клубка. Кил монда, кил, кил. Утыр әле, утыр әле. Эй, үскәнсең бит син, ә, үскәнсең. Эй! Мин бит сине шушы кулларда выпускнойдан алып кайттым. Монда әниең, монда син. Эх, молодец. Улым, дусларың бармы синең? Бар, әйе. Ышанасыңмы? Ышанам. Ышанма. Ышанма! Ышанма! Беркемгә дә ышанма. Мин бер тапкыр гына ышандым, бер генә тапкыр ышандым. Телефонга смс килде минус 90 сум. Хәзер акча да юк, дуслар да юк. Улым, кызың бармы синең? Бар. Аның белән клубка барасыңмы? Әйе. Мә. Ю. Мәйдә. Ю. Мә. Мәйдә. Мәйдә. Эй, минем сыман. Мин дә әтигә әйткәнем юк. Хәзер менә. Син бит улым минем этот теге Шалт Мөхәммәтҗанда катнашасың. Приколист, әйме? Кара. Синең әниең Әлфия. Мин әтиең Илдус. Ә син Гоша. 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 Эй, әле кыз кызыграк я. Авылга, авылга, шәһәрдән таерга, авылга, авылга, тынычлык табырга. Күз алдыгызга китерегез, бер малайны бүтән балалар бакчасына күчергәннәр. Ә син кайсы балалар бакчасыннан килдең безгә? Хадишкадан мин. Кояш кайдан төште әле? Әйе, хәбәрләр килеп җитте. Ярар, курыкма. Ахтя сиңа можно, син подгузник-то. Кара, шрам. В натуре бар, что ли? Айрат фломастерны беләсеңме? Әйе. Ул ясады бу шрамны. Кара, опасный трюк күрсәтәм сиңа. Нәрсәсе куркыныч инде моның? Ну, тәрбияче апа әйтте, шулай йөрсәң, шундый каласың. Сразу болай ит. Миңа түгел инде. Җибәрәбезме? Ярый, что ли? Конечно, ярый. Мин, минең арттан кабатла. Нормально, әйме? Нормально. Братан, бутама, бутама, братан, бутама, начар була. Улым, кайт тиз бул. Ә ни? Кайт. Ярар. Ә, лошара, син нәрсә, әни килеп ала, что ли? Әйе, синеке. Авылга, авылга, шәһәрдән таерга, авылга, авылга, тынычлык табырга. Сезнең каршыгызда эссе төркеме иде. Ул Айрат Минияз, рәхмәт бик зур. Авылга, авылга, шәһәрдән таерга. Әфәрин егетләргә, алкышлар белән озатыйк. Шуның белән безнең чыгышлар тамам. Хәзер бөтен комикларны да чакырыйк сәхнәгә. Әлбәттә, инде без аларга алкышлап торабыз. Рәхим итегез. Хәзер инде жюриларга мөрәҗәгать итәр вакыт килеп җитте. Хәзер беләбез, кайсы жюри әгъзасы кемгә үз балын тапшыра икән. Сирин, аңлавымча, син башлыйсың, микрофонны алдың. Шулай бит. Әйдә, үз балыңны кемгә бирерсең икән? Әйдә, мин башламыйм. Мин уйлыйм пока. Яхшы, әйдә. Ринат, рәхим ит. Монда чираттагы кунакларга җибәреп булмый, миңа калса, әйеме, теге уйлыйм дип. Шуңа күрә мин сразу алдан ук әйтәм, беренче булып, миңа күп кенә чыгышлар ошады, дөресен әйткәндә, ләкин иң ошаган чыгышлар икәү булды. Мин Айназга бирермен дип уйлап торган идем, әйе, монда егетләргә әйттем дә, башкалар чыгып тормаса да була дип. Ләкин эссе төркеменә бирәсе килә балымны, чөнки аларны күптән күргән юк һәм алар уже сагындырдылар. Рәхмәт, егетләр. Эссе төркеме бер балл! Ай-ай, ай-ай, нинди, нинди знаклар бу. Рим, рәхим ит әле. Кем көлдерде икән сине? Миннән башка тагын. Фаил, син гел көлдереп торасың бит инде. Мин яндырсам, син көлдереп торасың. Миңа бик ошады, шундый кызык булды, күңелле булды. Бик ошады керәшеннәр төркеме, үземнекеләр. Майлы дуэты, белгән идек без, Римма майлырак яратканы, шуңа күрә андый уйлар бар. Майлы әйбер яратам мин, шулай. Аннары Айназ бик ошады, вообще просто супер. Но Айназмы, Айназның чыгышымы? Үзе дә ошады, чыгышы да ошады. Нормальный егет. Но хатын-кыз буларак, менә монда бүген бердәнбер кыз, ул Лия Морис. Һәм мин үземнең балымны аңар бирәсе килә. Молодец ул. Вот батыр, аның батырчылыгы өчен аңар бирәсем килә шушы балны. Әлбәттә, әлбәттә, Лия Морис бер балл шулай ук. Мин вообще уйлап торган идем, ничегрәк булыр микән кемгә дип. Менә хәзер Хәзер иң авыры опять миңа калды инде. Вот. Э, мин Айназга бирәм. Давайте менә шул. Айназ Абдуллин, бер балл. Шулай итеп без күчәбез э, икенче бәйгегә. Ул безнең импровизация бәйгесе. Э, һәм инде беренче өлеше аның хатирәләр дип атадык без аны. Ә без э, комикларга тәкъдим итәчәкбез хатирәләрне искә төшерергә. Алар инде шушы хатирәләрдән мәзәк ясарга тиеш булачаклар. Һәм инде әгәр дә сезнең дә берәр кызыклы хатирәләрне искә төшерәсегез килә икән, аны алдан ук әзерләп куя алачаксыз. Без сездән сорагач әйтерсез, яме? Килештекме? Мондамы сез? Вот, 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 вот. Яхшы. Әйдәгез, э, башлыйбыз. Балачак уеннары. Менә шундый хатирәләр. Кечкенә чакта барыбыз да уйнадык бит инде шулай бит. Нинди генә уеннар уйнамадык. Шуларны искә төшерергә тәкъдим итәбез. Ага, рәхмәт. Мин кабатламыйм КВН түгел. Ну, менә кичә дуслар белән кәрт суккан идек. Балачак уеннары шул минем. Әйе, монда төп сүз кичәгенәк. Әйе, кичәгенәк, төп сүз әйдә, Лия. Ут сикереп уйнау Римманың яраткан уены. Яхшы. Без балачакта күп уеннар уйнадык. Э, четыре угла, квадрат, әйме. Э, круговой кәҗә, слон. Иң яраткан уеннарның ул, әлбәттә, пәкеләр белән уйнау. Иң безопасный уен. Өйрәтте сразу. Гомергә. Рәхмәт. Майлы дуэты, Дима. Э, балачакта мине көчләп урамнан өйгә алып керәләр иде. Син бу сорау белән психологка бар, брат. Монда бик, монда бик аңламаслар. Ә хәзер мин просто көчлерәк. Балачак уеннары, ул мине көчләп чегәннәр алып китмәкче. Менә мин шуннан качу ул менә балачак уеннары. Чегәннәрдән качу э, бу билгеле Мамадыш уеннары, шулай бит? Әйдә. Э, балачак уеннары минем өчен ул бик куркыныч әйбер, чөнки менә аякка бастың, әниең үлә ул. Күпчелек уен куркыныч иде, дөрестән дә теге. Яхшы. Булгандыр, әйме? А, әйдә әле Айназ. Э, минемчә, бана чегәннәр балаларны урлый диләр. Ә менә Ленарны чегәннәр алып килеп ташлаганнар үзләре. Яхшы. Күчәбез икенче хатирәгә, ул табылса инде, беренче тапкыр дискәтүккә баруларны искә төшерәсе килә. Менә шулай биеп торабыз. Әле танышмаган бер кызны чакырдым. Биеп торабыз. Мин әйтәм, исемең ничек? Ул миңа әйтә, Айназ. Мин әйт, ул синең исемең ничек ди. Я говорю, ышанмыйсың. Так что мин Айназ белән үбешкән кеше. Монда калганнар чыгып нәрсәдер сөйләп торырга баш тарттылар моңа. Ага, а, Ленар, әйдә. Әйдә, әйдә, бар, бар. Безнең авылда дискәтүк, име? Беренче дискәтүк. Һәм гомер буе бара торган дискәтүк нәрсә белән генә истә калды? Безнең диджей бар иде. Ярый. Ярый, әйдә дә майлы дуэтта Эссе, Лия. Ул мин. Э, беренче дискәтүктән мине көчләп өйгә алып кайтканнар иде. Беренче дискотека безнең өчен булганы юк беркайчан да, чөнки мине әле һаман да кертмиләр. Э, Денис сыймый просто. Ага. Беренче дискәтүк ул Ринат Галиәскәрнең шигырьләре кебек онытылмаслык. Яхшы. Буламы? Юк, яхшы. Әйдәгез сездән сорыйм, э, дуслар, бәлки берәр хатирәне искә төшереп үтәсегез килер. Бармы вариантлар? Көтү. Яхшы. Искитмәле, монда инде һәр кешенең көтүдә булганы бардыр, шулай бит. Көтүләрне, көтүгә чыгуларны искә төшерик әле бер. Көтү ул менә син көтүне көне буе көтәсең һәм менә кич белән көтүне әкрен генә ашыкмыйча гына өйгә алып кайтасың һәм авылга менә буквально бер 50 метр калгач, аларны җибәрәсең. Һәм күз алдына китерәсең, как будто бу синең армияң. Авылны завоевать итәргә җигерә. Яхшы. Көтү минем өчен ул бик яхшы хатирә, чөнки минем белән һаман бер сыер йөри. Шул көтү. Чыгышлар да ясый ул минем белән. Вот. Әйе, ул аны йоклаганда килеп ялый сумкасыннан әйберләрне ашый. Э, беренчедән көтү дигәндә ул бик тә детский травма инде, әмма теге бәләкәй чактан калган. Биш өчтә кайтасың, биштә торасың. Иртән чыгып китәсең, э, ләпүкләргә басмаска. Нигә бездә татарларда сыерларга урыс кисемнәре кушу модасы микән ул, әмма Машка, Мишка. Кемдә бар я, күрсәтегез әле кулларда да. Анда, брат, анда шул икәү генә, Машка һәм Мишка гына. Һәм тагын бер факт, менә һәм карлыгач. Нигәдер, нигәдер, э, хуҗасына карап, аларның сыерлары да шундый ук тупой иде. Һәм шулай киресенчә, сыерына карап хуҗасын сүгәсең. Көтү дигәннән, минем өчен ул бик яхшы хатирә. Элек унга кадәр көтәдер идем, хәзер сигезгә кадәр. Тагын бер хатирәләрне яңартыйк әле. Э, менә Алмаз дускай белән сөйләшеп утырабыз. Э, шундый бер хатирә барлыкка килде күңелдә. Сездә ничегрәк микән? Э, бу хатирәләр ничегрәк яңара микән дип сорыйсы килә. Уйлап карагыз, күз алдыгызга китерегез. Сез беренче тапкыр Римма Никитинаның җырын ишеттегез. Нинди хатирәләр сездә? Сез беренче тапкыр Римма Никитинаның җырын ишеттегез һәм сезнең нинди хатирәләр икән? Мин күбрәк киттем. Мин клибын карадым. Ул, ул беләсеңме, сваркага караган сыман теге. Өч көн куяннар күреп, күреп йөрдем күздә. Ну, боевик супер. Әйе, анда теге Римма Никитина түгел, ә Рэмбо Никитина. Яхшы. Римма Никитинаның җырын тыңлагач, нинди хатирәләр калды икән сезнең? Терелтей, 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 терелтей. Минем бабай обморокка төште просто. Бабай обморокка китте, ди. Ярый. Ага. Дима, майлы. Беренче тапкыр э, Римманың җырын ишеткәч, мин менә шундый уй үтте баштан. Мин әйтәм, ярый әле керәшеннәрдә хотя бы юмор бар. Яхшы. Майда төркем әйтә алай бу очракта мине морально, рухи яктан көчләделәр дип. Йо, мин ә, бер нәрсә генә әйтәсем килә, име? Мин Римма Никитина буенча вот менә гел яклап әйтим әле. Ярый әле сиңа җырларыңны Галиәскәр язмый. Вот менә шуны әйтәсем килә. Бик яхшы нокта булды бу хатирәләр бәйгесендә. Менә. Ленарның юмор камчысы да төште Ринатка. Яхшы, э, күчәбез. Ә, күчер алдыннан әйдәгез бәялик. Әйме, шулай бит. Әйдә, мин башлыйм. Әйдә. Миңа барысыннан да ныграк Айназ ошады. Но мин теге жолы уйлаган идем, аның һәм егетләр арасында бу жолы шуңа күрә дөреслек булсын өчен егетләргә бирәм. Вот. Молодцы. Байлы. Дуэты шулай ук бер балл алды безнең. Рима, әйдә әле. Рәхим ит. Кемгә бирсең икән? Айназ. Айназ! Айназдан безнең 2 балл булды. Так, ә, беләсезме, дөрес әйткәндә, менә э, җырлар яза дисез, әйеме, шагыйрь дисез, нәрсәдер анда, э, кемдер менә бу яктан танылмаган шагыйрь дип э, көләләр. Э, дөрес әйткәндә, ул язган шигырьләрне бик сирәк кеше укый, һәм шулар арасында бар бер Лия Морис. Бирим әле аңа, пожалуйста. Яхшы. Яхшы. Ә, Күчәбез ситуациягә. Бу бәйгедә без чакырачакбыз сәхнәгә жюри әгъзаларын, аларны аларга бирәбез бер реквизит һәм инде кертәбез бер ситуациягә. Һәм инде шушы ситуацияне дәвам итәргә тиеш булачаклар безнең комиклар. Әйдәгез карап китик, ничегрәк булыр икән ул. Алкышлар белән әлбәттә. Һәм беренче булып ә, чакырасы килә Сирень Байрамов. Әйдә, рәхим ит, достым. О, папаха. Аның йөзенә килешкән әле ул, карагыз. Яхшы, синең җөмләң шундыйрак булыр. Егетләр, шашлык әйбәт иде бит, нәрсәсе ошамый? Егетләр, шашлык әйбәт иде бит, нәрсәсе ошамый? Шапкасы. Син нәрсә аларга әйтеп торасың? Че-то еще безгә беләсезме ди, бу жюриның кагыйдәләре тегесе шапкасы турында әйтегез. Егетләр, шашлык әйбәт иде бит, нәрсәсе ошамады? Мисс Мәүрүз. Гафу итегез, Нәүрүз. Брат, бас инде син. Егетләр, шашлык бер дигән иде бит, нәрсәсе ошамады? Ну, далада сез кайдан дуңгыз ите таптыгыз? Бер дигән шашлык иде, нәрсәсе ошамады? Ну, шашлык вообще нормальный, но син аны үзең генә ашадың бит инде. Бер дигән шашлык иде, нәрсәсе ошамады? Керәшеннәр ошады ул бит дуңгыздан. Яхшы. Лия үзенең папакасы белән. Бер дигән шашлык иде, нәрсәсе ошамады? Або, нинди зур одуванчик. Булдымы? Булгандыр, булгандыр. Аны озак киеп торырга ярамый, брат. Шуңа күрә дуслар әйтә башлыйсың аны киеп торганнан соң. Бер дигән шашлык иде, нәрсәсе ошамады? Все нормально. Нишләп только заповедникта? Ярый, рәхмәт, Сирин. Икенче жюри әгъзасын чакырабыз сәхнәгә. Ул да булса инде безнең Римма Никитина. Менә сиңа реквизит. Күрсәт әле, күрсәт нәрсә ул. О, әстәгъфирулла, кем алып килгән моны? Синең җөмләң шундыйрак булыр. Матурым, мин синең эш чемоданын актардым һәм менә бу нәрсә? Әйе, һәм нәрсә бу? Матурым, мин синең эш чемоданын актардым һәм менә мондый тәтәй таптым. Нәрсә бу? Бу мөһим түгел, әйдә зажжем. Матурым, мин синең чемоданын актардым һәм дә шушындый тәтәй таптым. Нәрсә бу? Дилбегә. Батырым, мин синең өч чемоданыңны актардым һәм менә шушындый тәтәй таптым. Нәрсә бу? Монда что ли ул? Без ике көн буе мужиклар белән үгез суя алмыйча йөрибез. Дөрестән дә ошаган. Матурым, мин синең өч чемоданыңны актардым һәм менә шушындый әйбер таптым. Нәрсә бу? Бу сиңа намордник җырланма, зинһар. Бармы вариантлар? Ага, Лия. Лия белә. Матурым, мин синең өч чемодан актардым һәм менә шушындый тәтәй таптым. Нәрсә бу? Бу синең яңа клипка реквизит. Шәп. Яхшы, э, булгандыр әйме шулай бит. Рәхмәт, рәхмәт Рима, без сине алкышлыйбыз, озатабыз. Һәм сәхнәгә чыга безнең Ринат әйдәле. Ага. Менә шулай тотабыз, әйме? Бу Ленарның распорядок дня, э, көндәлек планы. Сорау, сорау буламы? Зинһар өчен. Энекәш. Дүртенче вариант нәрсә языйм? Э, хатыннан эш чемоданны качырып куярга. Рәхмәт. Абзый, дүртенче вариант нәрсә язарга? Подпись, Галиәскәр. Ярар. Чибәркәй, дүртенче вариант итеп нәрсә язарга? Язып торма. Братан, нәрсә язарга дүртенче вариант итеп? Нормальный шигырь язарга. Бик яхшы вариант. Айназ, дүртенче вариант җитми, нәрсә язарга? Бу бит безнең турында. Уянырга, Айнарга, керәшеннәр белән ятып торырга. Минемчә, Чаллыга кайтырга минем белән. Вариант. Өч вариант бар, дүртенче вариант итеп нәрсә языйм? Язмасаң да була, сызырга кирәк. Менә б хәреф икенчесен сызып атасың да, все нормально. Бер абыйдан сорап чыгар. Лия, дүртенче вариант җитми, нәрсә дип язарга? Тәгәрәт алырга дип яз. Алсын башка кеше язарга тиеш, бу килеп җитә алмады. Ленар, өч вариант бар, дүртенче вариант итеп нәрсә языйм? Илсөя Бәдретдинованың номерын. Принимается. Нәрсә язарга дүртенче вариант итеп әйт. Керәшеннәргә ниһаять бал бирергә. Римма Никитина. Лия, дүртенче вариант итеп нәрсә языйм? Лия Мориска яңа җыр. Әйбәт. Өч вариант бар, дүртенче вариант итеп нәрсә язарга тәкъдим итә аласың? Бу бит Илназ Гариповның райдеры. Ярый, рәхмәт. Ринат, озатабыз сине. Артур, ярдәм итсәң, әйе. Әйдәгез, э, хәзер шулай килешик. Э, уен турында берничә фикер әйтәбез дә башта һәм инде Соңыннан баллны бирәчәкбез. Яме, кем башлый? Кем башлар икән? Мин бу тапшыруга чакыргачны бик аптыраган идем, нигә мине чакырдылар икән дип. Һәм инде мин әзерләнеп килгән идем, минем җырлардан, мине яратып искә алырлар дип. Но бу ситуациядә мине монда нык искә алдыгыз, рәхмәт зурлаганыгыз өчен. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, молодцы. Болай ук булыр дип уйламаган идем, миңа күңелле, миңа кызык. Молодцы, уңышлар. Керәшеннәргә бирәбез инде бу юлысы. Сорап алдылар. Яхшы. Керәшеннәрем, Керәшеннәр. майлыларны обижать итәргә ярамый. Ринат, рәхим ит, берничә сүз башта. Дөрес әйткәндә, бүген сөенеп килдем, әйеме, чын күңелдән, мин әйтәм, күптән җыр яздырасы калган икән, ничә ел әйдә шаяртка йөреп, Шалт Мөхәммәтҗанга йөреп, Жюрига чакырмаганнар иде, менә бер җыр яздыру җитте, жюрига утыртып куйдылар бүген. Рәхмәт бик зур. Э, егетләр, кызлар, бик зур рәхмәт, чыннан да бик күңелле. Э, яме, инде мин иң беренче э, чыгарылышларыннан күзәтә барам дисәк тә ялгыш булмас, һәрбер тапшыруга киләм. Үсеш бар һәм инде менә югалып торган егетләр дә ниһаять тагын барлыкка килделәр. Айназ безнең өчен яңарыш әйеме, шуңа күрә күңелле, матур мизгелләр күп. Балга килгәндә, минем бирәсе килә балны эссе төркеменә. Алар миңа күбрәк ошадылар бүген, башкаларга караганда бераз гына аерылып тордылар. Иптәш Байрамов, күпме генә сузсаң да бу мизгелне ул барыбер килә, барыбер үзенең балны берәрсенә бирергә кирәк, рәхим ит. Ә мин Ленарга бирәм, потому что ул тырышты. Нишләп ул бер үзе генә монда балсыз кала? Алкышлар, без инде шулай итеп җиңүчеләрне билгеләдек бит, әйме? Әнә, юбилейларга йөри торган конвертларга салып. Бирәбез без җиңүче бүләген. Яхшы, э, безнең өч җиңүче килеп чыкты. Әйме, өч җиңүче булды. Дүрт! Ну, монда калмый да бит инде, честно говоря. Может, бергә решать итеп нитәрбез. Әйдәгез, әйдәгез, әлбәттә, әлбәттә, килешәбез, сөйләшәбез. Исегездә төшереп үтәм, дуслар, безнең комиклар бүген акчалата бүләк өчен көрәшәләр, стендап, миниатюрлар жанрында һәм инде импровизациядә үзләренең көчләрен сыныйлар. Җиңүчегә безнең 10 мең сум акчалата бүләк каралган. Минем өчен Татарстанның бүгенгедән халык артисткасына әйләнгән Рима Никитина әйтә. Иң авыр эшне миңа бирделәр, но бу минем үземнең генә решением түгел. Без белән җегетләр белән сөйләштек тә монда. Һәм без бит инде монда өч турны бергә бөтенесен җыеп бутадык та. Һәм беренче урынны без бирергә булдык Айназга. Әфәрин безнең инде Яр Чаллы егете Айназ Абдуллин әлеге чыгарылышта җиңүче! Шуның белән, дуслар, безнең Шалт Мөхәммәтҗанов проектының чыгарылышы ахырына якынлашты. Без җиңүчене билгеләдек. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Алкышлар комикларга, алкышлар үз-үзегезгә. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз. Пока-пока! Мөхәммәтҗан булган кеше гөрләп кенә бара эше, кая рахат ча җыйгавын.